Киләсе кеше шул вакытында килеп тә җитә, килмәсә башларбыз. Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы белән, рәхмәте белән башлыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. يا Раббыбыз Аллаһ, ошбу җыелышларыбызны, шушы вәгазь кичәләребезне, Раббым Аллаһ, хәерле, мөбарәк булган, изге булган җыелышлардан, мәҗлесләрдән кылсаң иде. Укыган Коръән аятьләребезне Үзеңнең киң рәхмәтең белән кабуллардан кылып, шушы укылган аятьләр белән Үзеңнең әмерләреңә буйсынып, тыйганнарыңнан тыелып яшәүләрне Раббым Аллаһ һәр барчаларыбызга да насыйп кылсаң иде. Ил-көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар, тәннәребезгә саулык, сәламәтлек, җаннарыбызга тынычлык, гаиләләребезгә татулык, балаларыбызга балаларыбызның балаларына бәхет, тәүфик, һидәят биреп, үлгәннәребезнең бездән дога өмет итеп торучы мәетләребезнең, әти-әниләребезнең, әби-бабайларыбызның, ир һәм кыз туганнарыбызның һәрбарчаларының да рухларын шат кылсаң иде, адәмчелек белән кылган хата-гөнаһларын гафу кылып, кыямәт көннәрендә һәрбарчаларыбызга да вәгъдә кылган Фирдәвес җәннәтләрендә очрашуларны насыйп кылсаң иде. Һәрбарчаларыбызга да хәерле, файдалы гыйлемнәр биреп, үзеңнең сөекле колларың, сөекле бәндәләрең булып, кушканнарыңны үтәп, тыйганнарыңнан тыелып яшәүләрне һәрбарчаларыбызга да насыйп ит. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтән вә фил ахирати хәсәнәтән вә кыйна азабан нар бирахмәтикә я архамар рахимин. Барыгызга да Аллаһның рәхмәте яусын, Аллаһ Тәгалә разый булсын. Әлхәмдүлилләһ, вәссалату вәссәламу аля расулилләһ. Бөтен галәмнәрне тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде, сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Барыгызны да, җәмәгать, сәламлим. Әссәләмү алейкум вә рахмәтуллаһи вә баракәтүһү. Мин бик шат сезнең белән очрашуга. Инде күптән бу чакыруны инде кабул иткән идем. Фәрит хәзрәт чакырган иде. Инде күптәннән, менә күптән җае чыкмыйча торды. Әлхәмдүлилләһ, менә шушындый араларны якын итеп сезнең каршыгызга килергә Аллаһ Тәгалә насыйп итте. Бу җәмәгать бик зур шатлык. Менә без хәзер Коръән укыдык бит инде. Коръән укыдык, дога кылдык. Һәм менә без иң хәерле булган урында. Иң хәерле булган урында. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән бер вакытны бер гарәп, бәдәви гарәбе килеп сораган, дөньяда иң хәерле урыннар нинди урыннар дип сораган. Аннары соң сораган, иң начар урыннар нинди урыннар дип сораган. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җавап бирә алмыйм, Җәбраил фәрештәдән сорыйм дигән. Күрәсезме? Менә без бу хәдистән дә инде күп нәрсәне аңларга тиешлебез. Пәйгамбәребез ашык-пошык җавап биргәнме, юкмы? Юк, җәмәгать, җавап бирмәгән. Күрәсезме, укытучысыннан сорый. Укытучысы кем аның пәйгамбәребезнең? Җәбраил алейхиссәлам. Аллаһ Тәгалә яныннан килгән илче. Җәбраил алейхиссәлам килеп килгәннән соң, Эй Җәбраил, дөньядагы иң хәерле урыннар нинди урыннар дип сорагач, Җәбраил алейхиссәлам Аллаһ Тәгаләдән сорамыйча җавап бирә алмыйм ди. Менә җәмәгать әйтәсем килә шул урында, кайбер кешеләр беләләрме, белмиләрме, тизрәк җавап бирергә ашыгалар. Динебездә һәр вакытта дәлил булырга тиеш. Нигез дәлил булырга тиешле. Минем бабай шулай дип әйтә иде, әби шулай дип әйтә иде дип әйтергә ярамый. Яки мин шулай уйлыйм дияргә ярамый. Мин шулай уйлаган белән, яки мин шулай теләгән белән бер нәрсә дә үзгәрми. Моны Аллаһ Тәгалә әйтергә тиеш. Менә җәмәгать исебездә калдырыйк, менә бу очрашуда дин ул нәрсә дип сораган вакытта. Дин ул нәрсә? Дин ул каля Аллаһу ва каля Расул. Ике әйбер. Аллаһ әйтте, икенчесе пәйгамбәр әйтте. Аңлашылдымы? Җәмәгать менә шушыны белергә тиешлебез. Мин әйттем түгел, бер хәзрәт әйтте түгел, мин әйтте түгел. Менә кай вакытта берәр мәсьәлә турында сөйләшәләр дә кешеләр, каян ишеттең аны? Менә килгән иде Ильяс хәзрәт, ул шулай дип әйтте димәгез. Бер вакытта да. Минем әйтү бер нәрсә дә түгел. Минем дәлил булырга тиешле. Менә карагыз, җәмәгать, бу сүзләр болай гына әйтелми. Пәйгамбәребез Дән теге гарәп сорагач, иң хәерле урыннар нинди урыннар дип, үз белдеге белән иң хәерле урын шул булырга тиеш дип әйткәнме пәйгамбәребез? Юк. Әле бит Җәбраил галәйһиссәлам килгәч, пәйгамбәребез сорый, иң хәерле, иң яхшы урыннар нинди урыннар, эй Җәбраил дип сорагач, Җәбраил фәрештә дә тиз генә әйтеп әйтмәгән. Нәрсә дигән? Раббым Аллаһ Тәгаләдән сорыйм әле дигән. Җәбраил алейһиссәлам җиде кат күкне узып, Аллаһ субханаһу ва тәгалә янына килеп, Аллаһ Тәгаләдән сорагач, Аллаһ Тәгалә Җәбраил галәйһиссәламгә әйтә: "Эй Җәбраил, килеп әйт, Илчем Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә дөньядагы иң хәерле урыннар алар мәчетләр ди. Аллаһының йортлары. Нинди генә кечкенә мәчетме ул, зур мәчетме ул, таштан салынганмы, агачтан салынганмы яки менә шушы сезнең мәчетегез шикелле. Мәсҗид, Аллаһ Тәгаләнең йорты, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыла торган урын, иң хәерле урын. Җәмәгать, менә сез хәзер иң хәерле урынга килгән кешеләрнең иң хәерлеләре. Сезне Аллаһ Тәгалә китергән менә шушы урынга. Хөрмәтле апалар, хөрмәтле абыйлар, менә балаларыбыз да утыра, әлхәмдүлилләһ. Менә безнең киләчәгебез шулай бит. Менә алар безнең менә шушы бездән гыйлемне алып, шушы гыйлем белән дәвам итсәләр, алар җәмәгать ислам диненә бик күп файда китерә торган кешеләр. Шушы балаларыбыз. Иң хәерле урынга җыелдыгыз. Һәм җәмәгать белергә кирәк, Аллаһ Тәгалә менә нәк менә сезне Менә шушы өлкәдән, менә шушы авылдан, менә шушы җирлектән нәкъ менә сезне сайлап алып сезне китергән. Кемне дә булса түгел, менә нәкъ сезне, менә бу кешегә Аллаһ Тәгалә яхшылык тели. Менә сезгә Аллаһ Тәгалә яхшылык тели. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сезне сайлап алып, чүпләп кенә кешеләр арасыннан китергән менә бу урынга. Әгәр дә берәүгә җәмәгать беләсезме, Аллаһ Тәгалә яхшылык теләсә нәрсә бирәм ди? Мән арада Аллаһу бихи хайран юфаккиху фид-дин. Әгәр дә берәүгә Аллаһ Тәгалә яхшылык теләсә ди, Ничек дип уйлыйсыз, нәрсәне бирә ди? Сезгә сорау, җәмәгать. Нәрсәне бирә дип уйлыйсыз? Җәмәгать, әйе, дөрес әйтәсез, гыйлем, ләкин бу хадистә гыйлем димәгән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Гыйлем белән бәйле. Имансыз бөтенләй котылып булмый. Имансыз Аллаһыга ышанмыйча бөтенләй котылып булмый. Нәрсәне бирер ди, нәрсәне насыйп итәр Аллаһ Тәгалә ул кешегә ди, әгәр дә ул кешене Аллаһ Тәгалә яратса ди, ул кешегә ди, динне ди, дөрес иттереп аңлатыр дигән. Аңлашылдымы? Җәмәгать шуны онытмаска кирәк. Ул кешегә динне дөрес иттереп аңлатыр ди. Дөрес аңлау белән фикх дип атала. Динне кеше дөрес иттереп аңлап, менә кеше кайвакытта зур гыйлемле дә булмаска мөмкин. Ләкин Аллаһ Тәгалә анарга аңлауны насыйп итә. Кайсы дөрес, кайсы дөрес түгел икәнлекне. Әгәр дә аңлауны насыйп итмәсә кешегә, ул кем нәрсә сөйли, шуңарга ышана торган була. Менә мәсәлән, халыкта шушындый э, ялгыш фикер бар. Ни өчен син мөселман? Син мөселманмы, мөселман ди. Нәрсә өчен мөселман? Менә минем бабаларым мөселман булганнар, шуның өчен мин мөселман дип әйтәләр. Бу җәмәгать дөрес сүзме, юкмы? Ничек дип уйлыйсыз? Бу ялгыш фикер. Бабаларыбыз мөселман булганга күрә түгел, җәмәгать. Без Аллаһ Тәгаләнең шушы хак динен, Аллаһ Тәгалә күрсәткән юлның дөрес икәнлеген белеп, аңлап, дөрес дин икәнлеген, хак дин икәнлеген белеп, кабул итеп шушы динне тотабыз. Әгәр дә, мәсәлән, безнең бабаларыбыз бүтән динне тоткан булсалар, мәсәлән, мәҗүсиләр булган булсалар, мәҗүси булып китәр идекмени? Шуңа күрә тагын бер ялгыш фикер бар. Бу татар дине, ә бусы урыс дине дип әйтәләр. Бусы да ялгыш әйбер. Татарның дине юк. Татар дине юк. Урысның да дине юк. Алар милләтләр. Ислам дине бар. Ислам дине бар. Христиан дине бар. Яһүд дине бар. Менә безне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ахыр заман пәйгамбәренең динендә, ягъни ислам динендә кылды. Әлхәмдүлилләһ, безне Аллаһ Тәгалә мөселманнардан кылды. Без шушыны аңлап кабул итәргә тиешлебез. Нәрсә, нинди дин тотканыбызны белергә тиешлебез. Нәрсә эшләгәнебезне белергә тиешлебез. Ни өчен намаз укыганыбызны белергә тиешлебез. Ни өчен ураза тотабыз? Гореф-гадәтме ул, әллә динме? Нәрсә өчен эшлибез без аны? Шуны аңлап эшләргә тиешлебез. Һәм менә җәмәгать теге гарәп бит инде сорады, иң начар урыннар нинди урыннар дип сорагач, Аллаһы Тәгалә ансына да җавап бирә, Җәбраил фәрештә аркылы. Иң начар урыннар ди, кайсы урыннар ди? Ничек? Дөрес әйтәсез, әйе. Базарлар ди. Иң начар урыннар. Чөнки анда җәмәгать, әгәр хаҗәтең булмаса, барырга да ярамый. Анда я кирәкмәгән әйбер алып кайтасың инде, кызыгып. Кара әле, бу әйбер кирәк бит дип, әйме? Аннары кайткач уйлыйсың, нәрсәгә алдым икән моны дип. Аннары соң җәмәгать берәрсен күрәсең дә, тагын берәр кешене очратып, бүтән кешене сөйлисең, гайбәт сөйлисең, сүз йөртәсең. Хәзергесе вакытта, мәсәлән, җәйге көннәрдә барсаң, нәрсәне күрәбез? Хатын-кызларның чишенгәнен күрәбез, ярым ялангач. Аларны күрәсең. Ягъни бу иң начар урыннар. Анда хаҗәтең булмыйча, берәр әйберең, берәр әйбер кирәкмәсә барырга да җәмәгать киңәш ителми. Иң начар урыннар базарлар дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Һәм менә без иң хәерле урында утырабыз, мөхтәрәм җәмәгать, һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Әгәр дә ди, нинди дә булса кешеләр ди, Аллаһының йорты булган бер йортка җыелсалар ди, берәр кая? Шушы җыелган кешеләргә Аллаһ Тәгалә дүрт төрле бүләк бирә. Ул җәмәгать, ул бүләкне бер кая да барып, бернинди супермаркетларда, гипермаркетларда сатып алып булмый ул бүләкләрне. Аны Аллаһ Тәгалә үзе генә бирә. Менә җәмәгать ничек дип башлана ул хәдис. Мәҗтәмәгә каумун фи бәйти мин буютиллаһ ятлуна китабуллаһ. Әгәр дә ди, берәр нинди халык ди, Аллаһ йорты булган йортларның берсендә җыелышсалар ди, анда ди Коръән укысалар ди, Коръән укыдыкмы? Коръән укыдык әй бит. Һәм ятадарасунаху бәйнәһум үзара шушы Коръәннең ди мәгънәсен ди сөйләп дәрес бирешсәләр ди, бер-берләренә дәрес бирсәләр. Күрәсезме, җәмәгать? Коръән белән нәрсә эшләргә кирәк икәнлеген без моннан беләбез бу хәдистән. Коръән белән без дәрес алырга тиешлебез. Дәрес алырга. Коръәнне Аллаһ Тәгалә вагаз дигән, вагаз. Коръән ул вагаз. Коръәнне укыганны тыңлап, аннары дога кылып таралышырга гына түгел. Мәҗлесләрдә шулай бит инде, җәмәгать. Коръәннең мәгънәсен аңлатып сөйләргә, аның Аллаһ Тәгалә нәрсәне аңлата? Менә хәзер мин укыган аятләрдә нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Без шуны белергә тиешлебез. Коръән ул кешегә дөрес иттереп яшәргә юлны күрсәтә торган, өйрәтә торган китап. Җәмәгать, Ясин сүрәсен укыйбызмы? Ясин сүрәсен. Беләсезме? Күбегез белә торгандыр, әй бит. Ясин сүрәсендә Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Ясин сүрәсенең, карагыз әле, җәмәгать, 70 нче аяте бар. 70. Шушы аяттә Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. 70 аят. Аңа хәтле 69 аят килә: "Ва ма алламнаху ши'ра ва ма янбагhi лах ин хуа илля зикру ва Кур'анун мубин." Шулаймы? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй мөмин мөселманнар ди, эй кешеләр ди, без ди Мөхәммәдкә ди шигырь өйрәтмәдек ди, ул шигырь сөйләми ди. Чөнки гарәпләр, кәферләр, Мәккә мушрикләре ул шагыйрь дип әйткәннәр. Без анарга шигырь өйрәтмәдек ди. Шигырь өйрәнү анарга тиешле дә булмады ди. Чөнки җәмәгать пәйгамбәребез сөйли башласа, гади сүзләрне, рифмалар белән сөйли алмый торган булган пәйгамбәребез. Булдыра алмый. Ә Коръән рифмалар белән килә. Аллаһ Тәгалә әйтә, нәрсә ул Коръән ди? Ин хуа илля зикру ва Куръанум мубин. Коръән ул ди, нәрсә беләсезме? Зикер ди ул ди, Коръән зикер ди. Ягъни Аллаһны искә алып, аның кушканнарын үтәп яши торган китап. Ва Куръанум мубин ди. Ачык мәгънәләре ап-ачык булган, ясный дигән сүз. Ва Куръанум мубин. Нәрсә өчен икәнлеген 70 нче аятьтә әйтә. Лиюнзира мән кана хайян. Ул Коръән ди, исән кешеләрне, менә безне, исән вакытларында ди, Коръәнне укып, кешеләргә кисәтү ясар өчен ди. Ахирәт көне турында сөйләп, аңлатыр өчен ди, вәгазьләр өчен кешеләрне ди. Лиюнзира. Лиюнзира мән кәнә хайян. Карагыз, җәмәгать, исәннәрне, хайян, исәннәрне ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Үлгәннәргә димәгән җәмәгать. Коръәнне үлгәннәргә укыгыз димәгән. Әлбәттә, Коръән укыйбыз да, үлгәннәргә дә дога кылабыз. Шулай бит инде. Ләкин Коръәннең мәгънәсе, максаты ул җәмәгать кешеләргә үгет, нәсихәт кылу, куркыту, ахирәт көне белән куркыту. Мән кәнә хайян вә яхиккал каулу аләл кафирин һәм кыямәт көненә ышанмый торган кәферләргә ди, Кыямәт көнендә, менә күрдегезме инде, Коръәндә әйтелгән вәгъдәләр дөрес булдымы, дөрескә чыктымы? Менә сезгә Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткән көн дип әйтеп, шуны чынга ашырыр өчен ди иңдердем ди Коръәнне ди. Теге кәферләр инде әйтә алмыйлар хәзер, безгә бит сөйләүчеләр булмады, аңлатмадылар безгә. Без моның турында ишетмәдек дип әйтә алмасыннар өчен ди Аллаһ Тәгалә. Менә белдегезме, җәмәгать, нәрсә өчен Коръән? Шуңа күрә безгә Коръән белән гамәл кылу, Коръән белән яшәү вәҗиб, тиеш. Менә шуңа күрә бу хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер-берләре арасында ди, шушы Коръәнне укып, Аннары шушы Коръән белән ди дәрес бирешәләр бер-берләренә ди. Коръән җәмәгать дәрес һәм вагаз. Коръәнне Аллаһ Тәгалә кып-кыска иттереп, Коръән ул вагаз ди. Менә вагаз кичәсе дибез бит. Менә вагаз тыңларга җыелдык бит инде, әйме? Коръәнне Аллаһ Тәгалә вагаз ди. Әгәр дә бер кеше хәзер Коръән укыса, Коръән укыган кешедән сорагыз. Син безгә хәзер, хәзрәт, анда берәр э, остаз, син безгә хәзер Коръән укыдың. Бу бит вагаз, үгет, нәсихәт, без аны аңламадык, аңлатып кит әле дип сорарга тиешле булабыз. Без бит хәзер гарәпчә генә тыңладык, без бит аны хәзер әле аңламадык, аңлатып бир дип әйтергә тиешле булабыз. Карагыз, җәмәгать, Юнус сүрәсендә, Юнус сүрәсендә Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Кып-кыска. Я әйюһәннәсу, кад җәәткум мәүгыйзатум мир раббикум. Эй кешеләр ди, сезгә ди, вәгазь килде Раббыгыз Аллаһ Тәгаләдән ди. Коръән. Коръәнне әйтә Аллаһ Тәгалә. Мәүгыйзатум мир раббикум. Раббыгыз Аллаһ Тәгаләдән вәгазь килде ди. Ләкин җәмәгать ул гарәп телендә. Гарәп телендә. Чөнки пәйгамбәребез гарәп иде һәм аның кабиләдәшләре гарәп иде бит инде. Иң начар, иң бозык халык иде. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә гарәп телендә иңдерде. Матур булган, иң бай булган телдә, гарәп телендә иңдерде. Коръәнне. Ләкин җәмәгать Коръәнне Аллаһ Тәгалә аңларга кушты. Гарәп булганнарга да, гарәп булмаганнарга да. Нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Китабун әнзәлнәһу иләйкә мубаракун. Сат сүрәсендә әйтә Аллаһ Тәгалә. Хәзер аятен әйтә алмыйм. Сад сүрәсендә әйтә, Китабун әнзәлнәһу иләйкә мубаракун, Әй Мөхәммәд, без сиңа иңдергән Коръән китабы ул мөбарәк китап ди, мөбарәк. Бәрәкәтле. Нәрсә өчен ди? Нәрсә өчен иңдердек ди? Лияддәббәру аятихи. Аның аятларын укып, тирән мәгънәләренә төшенү өчен иңдердек, ди. Лияддәббәру аятихи һәм вә лиятәзәккәра улул әлбаб һәм акыл ияләре, акыл ияләренә вәгазьләнү өчен иңдердек, ди. Җәмәгать, әгәр дә без хәзер Коръәнне укысак, безгә аның файдасы бар. Аңламыйча укысаң да файдасы бар. Аңламыйча укысаң да. Ләкин син Раббың Аллаһ Тәгаләнең нәрсә әйткәнен аңларга тиешме әллә юкмы? Менә сорау. Җәмәгать, бу беренче чиратта. Кайбер кеше Коръәнне укый белергә мөмкин. Менә күз алдына китерегез. Коръәнне ала, Коръән китабын ача һәм укый. Бик матур иттереп укый. Дөрес иттереп укый. Тәҗвид кагыйдәләре белән, тәҗвид дигән кагыйдәләрне беләсез бит инде, әйме? Тәҗвид кагыйдәләре буенча матур иттереп, дөрес иттереп укый. Күз алдына китерегез, истә калдырыгыз, җәмәгать. Ләкин шушы Коръәнне укыган кеше Коръән кушканча, Аллаһ кушканча яшәми. Мәсәлән, вакыты туры килгәндә аракы эчә, мәсәлән. Алкаш түгел, ну, туган көннәрдә, мәсәлән, юбилейларда әзрәк эчә. Коръән белән яшиме бу кеше? Юк. Намаз укырга ди, намаз да укымый, мәсәлән. Ләкин Коръәнне бик матур укый белә. Күз алдына китерегез. Гарәп телен дә белә, Коръәнне дә укый белә, дөрес иттереп тә укый һәм матур иттереп тә укый. Исегездә калдымы, җәмәгать? Ләкин Коръәндә Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәми. Бусы булды бер. Мин санап тормыйм нәрсәләр үтәмәгәнен. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә, э, кредитка, ягъни бурыч нигә бурычка биргән вакытта процент белән кайтармагыз, процент белән алмагыз дип әйтә, әйме? Риба дип атала, под процент. Ярамый дип әйтә. Ә ул әйтә, әй, заманасына күрә ярый ди. Ләкин үзе матур иттереп Коръән укый бу кеше. Исегездә калды, яра бу бусы бер кеше. Хәзер җәмәгать карагыз. Бер кеше, икенче кеше бу якта. Коръәнне укый белми. Бер хәрефен дә белми. Коръән алфавитында, гарәп алфавитында ничә хәреф? 28 хәреф, әй бит. 28 хәреф. Бер хәрефен дә белми. Укый белми Коръәнне. Каршына Коръәнне китап э, китереп куйсаң, укый алмый Коръәнне. Гарәп телен белми. Ләкин әгәр дә берсе Коръәннән ачып укып күрсәтсә, Аллаһ Тәгалә шулай дип әйткән дип әйткәнне ишетсә, күзләреннән яшьләр китә, Күзләреннән яшьләр китеп, Аллаһ Тәгалә кушканнарны үти башлый. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: Фуркан сүрәсендә әйтә: "Вәлләзина иза зуккиру би аяти раббихим ләм яхирру алейха сумма ва гумяна". Әгәр дә ул мөэмин мөселманнарга Аллаһ Тәгаләнең сүзләре искә төшерелсә, менә шулай дип әйткән дип әйт, ишетсәләр ди, Аллаһның сүзләрен ди, ишетмәгәнгә һәм күрмәмешкә салышып ди китеп бармыйлар алар ди. Җәмәгать, ике вариантны да хәзер белдек. Берсе, Коръәнне укый белә, яхшы укый белә, мәгънәләрен дә белә, гарәп телен дә белә, дөрес иттереп укый һәм матур иттереп укый. Бусының тавышы да юк, хәрефләрне дә белми, укый да белми. Ләкин Коръәндә Аллаһ Тәгалә кушкан дип әйтсәң, дип әйткәнне ишетсә, бу кеше Аллаһ кушканнарны үти. Моның кайсысы җәмәгать Коръәнне укучы санала? Икенчесе, җәмәгать, дөрес әйтәсез. Теге Коръәнне укый-укый җәһәннәмгә бара. Аңлашыламы? Бусы Коръәнне укый белми, ләкин Аллаһ кушканнарны үти, җәмәгать. Менә ул Коръән уку. Менә уйлап карагыз инде, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмне укый белгәнме, җәмәгать? Укый белмәгән бит ул. Ва ма кунта татлу мин китабин Аллаһ Тәгалә әйтә, син бернинди китап та укучы булмадың ди. Ва ла тахуттуху би яминик. Син аны ди кулың белән ди язучы да түгел идең ди. Яза да белмәгән, укый да белмәгән. Бу атала умми, ягъни надан. Ягъни надан дигән сүз ул э, неграмотный, ул теге надан дигән сүз түгел, ә неграмотный, белеме юк, укый, укый яза белми. Ләкин карагыз, ул Аллаһ илчесе. Ләкин ул Коръәнне яттан белә, ул Аллаһның сүзләрен ятлап алган һәм шуның белән яши. Гайшә радыяллаһу ганһадан сораганнар, аның холкы нинди иде дип. Нрав. Нинди холкы, какой был нрав у посланника Аллаһы, дип сораганнар. Нинди аның холкы иде дип сораганнар да, Гайшә радыяллаһу ганһа әйтә, аның холкы Коръән иде дигән. Беләсезме? Коръәнне ул яттан белә, чөнки ничек инде Җәбраил фәрештә килеп укый да, ул бит яттан өйрәнә бит ул аны. Ул аны күңелдән ятлаган. Ләкин җәмәгать, минем әйтәсем килә. Коръәнне укучы кеше, укый торган кеше, ул Аллаһ кушканнарны үтәп яши торган кеше санала Коръән укучы. Килешәсезме, юкмы? Нинди мәгънә ул Коръәнне укудан, мәсәлән, Коръәнне укыйсың, ләкин син Аллаһуга каршы килеп яшисең. Бар бит андый кешеләр дә. Кара әле нинди матур укый дип әйтсеннәр өчен. Кара әле ничек гарәп телен белә. Кара әле нинди тәҗвид кагыйдәләре буенча укый. Кара әле нинди оста дип әйтеп, ашларда укып йөрүче кешеләр дә бар шушылай мәҗлесләрдә, ләкин гамәл гамәл кылу юк. Эй, заманасына күрә яулыгы кирәкми хатын-кызларга. Иң мөһиме нәрсә? Күңелең чиста булсын. Ашларга баралар да, Коръән укыйлар да. Намаз укымасагыз да сез яхшы кеше кызым. Яхшы э, сез болай да җәннәткә керәсез инде. Күңелегез чиста булсын дип әйтеп алдап, менә шулай аркаларыннан кагып, сезгә җәһәннәмгә барсагыз да ярый инде. Сезгә инде ничек тә ярый дип, безне ашка гына чакыр, янәсе. Ягъни безне ашка чакырсаң, син җәннәтле инде дигән кебек. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең дине белән шаярырга ярамый, җәмәгать. Бу Аллаһ Тәгаләнең дине. Шуңа күрә шулай башладым. Бу безнеңчә түгел ул дин. Ул Аллаһ Тәгалә кушканча булырга тиешле. Менә шушы әгәр дә җәмәгать кеше бер Коръәннең бер генә хәрефен белмәсә дә, укый да белми, яза да белми, әйме? Ул җәннәткә керә, әгәр Аллаһ кушканнарны үтәп яшәсә. Коръәнне укыган кешенең вагазын тыңлап, мәсәлән, аның әйткәннәрен тыңлап, ул кеше җәннәтле була. Мин сезне чакырмыйм, Коръән хәрефләрен өйрәнмәгез дә, э, аңнарга да, аңнамагыз да, кагыйдәләре дә кирәкми димим мин. Ләкин җәмәгать, мин чагыштырып э, чагыштыру китердем. Мин хәдисне башладым бит инде җәмәгать. Дүрт төрле бүләк бирә дип, әйме? Шушы җыелышкан кешеләргә, шулай дәрес биргән кешеләргә Аллаһ Тәгалә дүрт төрле бүләк бирә. Беренчесе, Илля нәзәләт алейһимус сәкинә. Шуны әйтеп бетерим әле баштан, җәмәгать, онытылгынчыга хәтле. Иң беренче Аллаһ Тәгалә шушы җыелышкан кешеләргә шушы Коръәнне укып, шушы Коръәннең мәгънәләрен аңлатып, Бер-берләреннән дәрес алган кешеләргә Аллаһы Тәгалә иң беренче бирә торган бүләк ул сәкинә. Нәрсә ул сәкинә? Ул тынычлык. Күңел тынычлыгы, җәмәгать. Менә үзегез уйлап карагыз әле. Берәр кайсы кибеттә, кайсы илдә тынычлыкны сатып алып була? Күңел тынычлыгы. Менә кешенең эче поша. Нишләргә белми адәм баласы. Менә депрессия дип әйтәләр инде аны, эче поша. Бөтен нәрсәсе бар аның, ләкин эче поша. Күңел тынычлыгы юк. Нәрсә белән килә күңел тынычлыгы? Коръән белән, җәмәгать. Коръән укып, Коръән белән җәмәгать яшәү, дәрес бирү, бирү, менә шушындый мәҗлесләрдә катнашу җәмәгать. Менә килгәнегез өчен Аллаһның рәхмәте булсын. Менә җәмәгать, менә хәзер Аллаһ Тәгалә безгә тынычлыкны төшерә күңелләребезгә. Миллион сумга да, миллиардка да сатып алып булмый тынычлыкны җәмәгать. Бер кая да сатылмый ул. Аны Аллаһ Тәгалә бирә бүләк иттереп, кемнәргә? Ятлуна китабаллаһ, Аллаһның китабын укучыларга ди, ва ятадарасунаху бәйнәһум, үзара дәрес алган, дәрес биргән кешеләргә ди. Менә җәмәгать шулай, шуның белән шөгыльләнеп утырмыйбызмыни без хәзер? Шулай бит? Сез хәзер җәмәгать тыңлыйсыз, мин инде булган э, белемемне бирергә тырышам. Дәрес менә Коръәннән бит инде мәгънәләрен аңлыйбыз хәзер без җәмәгать. Икенчесе, ва гашиятһумур рахмә. Аллаһ Тәгалә аларга ди, үзенең ди рәхмәтен, мәрхәмәтен иңдерә ди аларга ди. Ничек дип әйтә? Гашиятһум каплап ала. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте аларны каплап ала ди. Юрган каплаган кебек. Менә без бер-беребезгә әйтәбезме, бер яхшылык эшләгәч? Аллаһның рәхмәте яусын дип диябезме? Менә җәмәгать кемнәргә ява Аллаһның рәхмәте? Шушы дәрескә килеп, шушы Коръәннең мәгънәсен аңларга тырышып утырган кешеләргә, әлбәттә, ниятебез шундый булырга тиешле. Аларны гашиятһумур рахмә, Аллаһы Тәгалә рәхмәт бит инде ул үзе. Аллаһының рәхмәте каплап ала ди аларны ди, менә бөтен юрган каплаган кебек. Менә әгәр дә кемгә дә булса яхшылык телисез икән, рәхмәт. Егетләр, кемгә дә булса яхшылык телисез икән, Аллаһның рәхмәтен телисез икән, ул кешеләр килергә тиешләр Аллаһның йортына, нишләргә? Дәрес алырга. Ва гашиятһумур рахма. Бу ничәнче бүләк булды? Икенчесе булды. Өченче һәм дүртенче кала. Аннары ва хаффатһумул мәлаикә. Фәрештәләр, ди, аларны, ди, төшеп, канатлары белән, ди, каплап алырлар, ди, җәмәгать. Фәрештәләрнең канатлары астына керәсегез килсә, менә без хәзер, әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте булсын. Аллаһның рәхмәте булсын. Фәрештәләрнең канатлары астына керәсебез килә икән, Аллаһының йортына килеп, болай гына түгел, дәрес алырга, гыйлем алырга, Коръән дәресен алырга килергә тиешле булабыз. Менә фәрештәләр, җәмәгать, алар бит болай гына канатларын җәймиләр. Хаффәтһумул мәләикә. Фәрештәләр ди, канатларын җәеп, канатлары астына алырлар. Канат астында булган кешегә Аллаһ Тәгалә бәхетсезлек җибәрәме, юкмы? Юк, җәмәгать. Рәхмәт фәрештәләре хәзер безнең яныбызда, әлхәмдүлилләһ. Менә мин сезне шуның белән тәбрик итәм. Бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең бик зур рәхмәте. Мин шуңа күрә шулай башладым. Сезне Аллаһ Тәгалә сайлап алып китергән бит монда. Аннары ничә булды? Өч булды. Дүртенчесе Аллаһ Тәгалә ди: "Ва закарахумуллаһу фи ман индәһу". Һәм Аллаһ Тәгалә ул җыелган кешеләрнең исемнәрен әйтеп, үзенең янындагы фәрештәләргә ди, менә шушы кешеләр дәрес алырга, Коръән укырга килделәр дип әйтеп, фәрештәләре янында сөйли икән. Менә шушы кеше килде, исемнәрен әйтеп. Шушы кеше килде, шушы кеше утыра, фәлән кызы фәлән, фәлән улы фәлән, дип әйтеп, үзенең янындагы фәрештәләргә сөйли. Карагыз, җәмәгать, безнең Аллаһы Тәгаләне искә алуыбыз хәерле булса, монардан да хәерле, монардан да зур шатлык булмаган шатлык, ул Аллаһы Тәгаләнең безне искә алуы. Менә без искә алып утырабыз зикер мәҗлесендә хәзер, җәмәгать. Бу хәдис сахих. Җәмәгать, бу хәдис сахих, ул һавадан алынган хәдис түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шатландыра торган хәдисе бу, җәмәгать. Нинди зур бәхет. Аллаһ Тәгалә үзенең янындагы фәрештәләре янында искә ала. Ә менә менә хәзер телевизор карап утырабыз ди. Арабызда берәребезне Кремльдә Мәсәлән, президент үзенең министрлар янында искә ала берәребезнең исемен хәзер. Нинди шатлык булыр иде, әй бит. Президент Кремльдә безне сөйләп утырды, министрлар янында рәхмәт әйтте безгә, дип әйме? Бу җәмәгать адәм балалары. Монда бит Аллаһ Тәгалә ул кешеләрне искә ала. Фәзкуруни нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Фәзкуруни ничек дип әйтә аннары? Әзкуркум ди. Карагыз, мине искә алыгыз, зикр итегез, искә алыгыз. Мин сезне искә алырмын ди. Кайсы хәерлерәк? Аллаһ Тәгаләнең искә алуы. Шуңа күрә, җәмәгать, менә Коръән ул Аллаһны искә алу. Коръән турында Аллаһ Тәгалә зикр дип әйтә. Һәдә зикрун мубарак. Бу зикр китабы ди. Шуңа күрә, җәмәгать, әйтәсем килә тагын бер әйбер, бер мисал. Мисал китергән вакытта яхшы аңлашыла бит инде, әйме? Коръәннең нинди китап икәнлеге хакында э, аңлату өчен мин аны шундый мисаллар китерәм. Инде күптәннән мин ул э, мисалны китергән идем. Инде хәтта моннан бер 20 ел элек Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән шушындый мисал китергән идем. Менә без җәмәгать Коръән укучылардан бит инде. Коръәннең нинди китап икәнлеген белдек. Коръәнгә мисал китерәм шушылай. Әни кеше балаларына Хат язып җибәрә. Хат язып җибәрә. Улларым, кызларым, мәсәлән, бер 10 баласы, әйтик. Мөһим түгел. Хат язып җибәрә. Ерак җирдән бер кеше артыннан. Мин бер вакытны ди кайтам. Мин кайтканчы балаларының исемнәре белән әйткән, менә шушы эшләрне эшләп куегыз әле, ди. Берсен әйтә, идәннәрне ю, икенчесен әйтә, табак савытларны юарсың, өченчесен әйтә, керләрне юарсың, өченчесен әйтә, анда ашарга пешерсең, өйне карарсың, терлекләрне карарсың. Менә бөтенесенең эше бар, җәмәгать. Хәзер хат килеп җитә. Почтальон тапшыра. Һәм балалар шатланалар. Әниләрен сагынганнар инде, әниләреннән хат килгән. Берсен артыннан берсе шушы хатны укып чыгалар. Бер, берсе артыннан берсе. Бөтенесе укып чыга хатны. Хәзер җәмәгать шушы хатны укып чыгалар. Бөтен әйткән сүзләрен беләләр хәзер әниләренең. Хәзер бер заманны шушы хатны күчереп яза башлыйлар. Хат бер генә күчереп язалар, копия инде бу. Күчереп язалар да һәрберсе шушы хатны кесәсенә тыгып йөри. Вакыт-вакыт алып укыйлар. Менә бу әнинең язган хаты. Әни менә шушылай язган, менә болай язган. Бөтенесе хәзер, бөтен балалар укый хәзер. Эшнең, э, сүзнең кая таба барганын аңлыйсың инде бит. Хәзер җәмәгать укыйлар хәзер. Ай буе укыйлар, атна буе укыйлар, ел буе укыйлар. Хәзер күршеләрен дә чакыралар әле. Күршеләрен дә чакырып укыйлар. Кара, әниебез нәрсә язган дип. Укыйлар хәзер. Эй, әни, э, күршеләре дә әниегездән хат килгән икән дип әйтәләр инде. Мөһим түгел, я әти, я әни, мөһим түгел монда. Хат җибәргән. Мөһим, мөһим булган кеше хат җибәргән. Хәзер дусларын да чакыралар. Хәзер язалар, тагын күчереп язалар моны. Инде хатны хәзер ятлап бетерәләр. Ятлап бетерәләр хәзер хатны. Аннары күчереп язган копияләрне стеналарга элеп куялар, ишек башларына да элеп куялар. Мендәр астына салып йоклыйлар яткан вакытларында Коръәнне. Ләкин бер кушканны да эшләмиләр. Бу хат җибәргән затны яратуга керәме, юкмы? Юк. Ярату ул хатны баш астыңа салып йоклау түгел. Коръәнне баш астыңа салып, баш өстендә яки иң югары урынга куеп, тузаннарын сөртеп тору да түгел. Шулай кирәк әлбәттә, теге югары урында булырга тиеш ул, аста түгел. Сүзем аның хакында түгел. Ләкин җәмәгать хәзер бер заманны әтиләре кайта да яки әниләре Өй тузган, бер нәрсә эшләмәгәннәр. Хәзер тегеләр мактаналар, менә без шушылай аны укыдык, ятлап бетердек, кесәләребезгә салып йөрдек, без аны стеналарга да элдек. Әниләренең ачулары гына килә. Мин сезгә хатны аның өчен җибәрмәдем, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, җәмәгать, Эй, бәндәләрем, ди, Коръәнне мин сезгә стена бизәр өчен иңдермәдем, ди. Ишек башына куяр өчен иңдермәдем, ди. Кесәгезгә салып йөрер өчен дип иңдермәдем, ди. Муеныгызга бөти ясап йөрер өчен мине саклап йөри дип әйтеп, шуның өчен иңдермәдем, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә укыгыз ди, Коръәнне ди. Укыгыз, минем сүзләремне укыгыз ди. Һәм шуннан соң ди, минем кушканнарымны үтәгез ди җәмәгать. Менә бер тагы бер мисал китерәм. Менә Аллаһ Тәгалә Коръәндә болай дип әйтә. Менә ничек дип уйлыйсыз? Аллаһ Тәгалә Я әйюһәлләзина аману Амину биллаһи ва расулих ва нурил лази анзална. Эй мөмин мөселманнар, карагыз ничек дип әйтә. Эй ышанучылар ди. Аллаһка ышаныгыз ди. Ни өчен шулай дип әйтә ул җәмәгать? Ышаныгыз Аллаһка ди. Баштан әйтә, әй ышанучылар ди. Аннары соң әйтә, ышаныгыз Аллаһка ди. Ни өчен шулай дип әйткән икән? Кайбер кешеләр бутыйлар ышану белән ышану ике, ике сүзне. Бар, урысча әйткәндә, бар вера, бар доверие. Икесе дә тамыр сүз. Аңлашыламы? Бар вера, бар доверие. Бар урысча әйтәм инде, карагыз. Вера в Бога бар. Вера Богу. Аерма бармы? Вера в Бога, вера Богу. Берсе Аллаһ Тәгаләгә ышану аның барлыгына, берлегенә. Менә ул безне карап тора, күреп тора, күзәтеп тора, күңел серләребезне белеп тора. Бар аның сүзенә ышану. Менә анарга бер мисал бар. Мин бер э, укыган идем, бер э, притча. Шундый мәсәл. Җәмәгать әйтеп куям, бу Коръән түгел, Коръәннән түгел бу. Пәйгамбәребез дә әйткән сүз түгел ул. Сахабәләрдән дә килми ул. Просто менә безгә аңнар өчен бер мисал. Бер Аллаһыга ышанмый торган бер кеше була. Хәзер ничек ышану, ышану турында әйтәсем килә. Коръәнгә ышану, Аллаһыга ышану ничек була? Имансыз бер кеше була, Аллаһыга ышанмый торган. Бу кеше каяндыр кайта, балыктан кайта, күрәсең инде. Хәзер бер заманны шундый урыннан бара, аягы таеп китә дә егылып егылып китә бер нигә, упкынга, пропасть, упкын. Кырыйда, менә шулай күз алдына китә, кырыйда агач үсә, нәзек кенә. Төшеп киткән вакытта теге бата торган кеше саламга ябыша дип әйтәләр бит әле, әйме? Менә шу агачка ябышып кала, ике, ике кулы белән эләгеп. Үзе кычкыра, коткарыгыз, коткарыгыз дип. Но бер кеше дә юк якын тирәдә. Ерак була инде, яши торган урыннан ерак була. Бер кеше дә юк. Кат-кат кычкыра, тамагы бетә бөтенләй, карлыгы бетә. Кулы да шуа. Шул вакытта башына нәрсә килә моның? Аллаһыга мөрәҗәгать итеп сорап карыйм әле ди, коткармас микән ди. Бу бит ышанучы түгел, атеист. Ничек дип әйтә? Эй, Раббым ди, әгәр син булсаң ди, әгәр син булсаң ди, син ди минең миңа ди булыш, булыш ди, мин ди, әгәр син, син миңа булышсаң ди, мин синең ди иң самым праведным рабом стану ди. Мин иң үлем үләсе килми бит инде. Эй, менә кешеләр ышанмаучылар да, если ты есть, помоги мне, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итә, җәмәгать. Кычкыра хәзер. Тавыш юк. Тагын кычкыра. Тагын тавыш юк. Тагын кычкыра. Өметләнә бит инде барыбер. Ха, бер заманны тавыш килә. Эй, бәндәм, син миңа ышанмыйсың, ди. Белеп торам, син миңа ышанмыйсың, ди. Теге кеше җан кереп китә. Тавыш килде бит хәзер. Эй, Раббым, мин сиңа ышанам, ди. Коткар мине, ди. Коткар, ди мине, ди. Ышанмыйсың син миңа, ди, теге тавыш әйтә. Ну, булырга мөмкин инде, бәлки фәрештәне дә җибәрергә мөмкин Аллаһ Тәгалә, мәсәлән. Аллаһ Тәгалә бит инде пәйгамбәрләр белән генә сөйләшә. Юк, ышанмый, ышанам ди, ышанмыйсың ди. Юк, ышанам, Раббым ди. Коткар мине ди, ышансаң ди, мин синең ди кушканнарыңны үтәп яшәүче, чын ышанучы булам ди. Теге тавыш әйтә, ышанмыйсың ди. Ышанам дигәч, ышанасыңмы? Точно. Ышанам. Ярар ди, коткарам мин сине ди. Нәрсә эшләргә куша? Кулыңны агачтан җибәр ди. Кулыңны агачтан ычкындыр ди. Точно коткарам ди. Теге кеше әйтә, ничек ычкындырыйм ди. Ычкындырсам, мин хәзер егылып төшәм дә үләм бит ди хәзер. Теге тавыш әйтә, әйттем бит мин сиңа ышанмыйсың дип әйтеп ди. Җәмәгать аңлашыламы? Бу бик зур яхшы пример бу. Бар ышану, ул хәтта сөйләште, тавышын да ишетте дип әйтергә кирәк, әйме? Ләкин ул нәрсә ди? Хәзер ычкындырса, ычкындырсам егылып төшәм дә үләм бит ди. Ышандымы? Юк, ышанмады. Аллаһ Тәгалә әгәр дә кулын, мәсәлән, агачтан ычкындырса, коткара аламы, юкмы? Коткара ала бит, әй бит. Рәхәтләнеп. Валлаху аля кулли шәйин кадир. Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәгә кадир, всемогущий. Ләкин ул ышанмады, ул ышанды нәрсәгә? Тотынып тора торган агачка. Материалист, атеист. Хәзергесе вакытта да җәмәгать кешеләр нәрсә дип әйтәләр? Кредит алмыйча яшәп булмый, нишләргә соң яшьләргә? Кара, Аллаһ Тәгалә сиңа эшләмәсәң, яшәп булмый торган әйберне кушкан булаймы? Ышанмыйсың бит син хәзер Аллаһ Тәгаләгә. Ә нишләргә соң ди? Мин әйтәм, син менә әйтик, менә чашканың чашка асты бит. Син карап торасың шушы харамга. Менә карап торам әй бит. Бүтән бер нәрсә дә күрмим, мин шушыны гына күрәм. Менә. Аллаһ Тәгалә әйтә, күзеңне ал да ди, тирә-юньгә кара ди. Минем ди ишекләрем күп ди, ачык ди, кругом. Син карап торасың, менә шушынардан гына өмет итәсең син, харам. Аллаһ Тәгалә әйтә, минем ди, ярдәм итә торган ишекләрем бихисап ди, күп ди. Бесчисленный ди. Ләкин адәм баласы шушынарга гына ябышкан. Ничек аракы эчмичә яшәп булсын? Ничек хәзер заманасы андый түгел? Ишеткәнегез бар бит инде, әйме? Заманасы андый түгел хәзер. Хәзер алай яшәп булмый инде. Хәзер яулык белән яшәргә кирәкми инде. Яулыксыз да күңелең чиста булса, э, нормальный гына хатын булып яшәп була. Намаз укымасаң да күңелең чиста булсын, главный, Аллаһуга күңелең белән ышан. Ничек буладыр ул, күңелем чиста минем ди. Мәсәлән, бер кеше айлар буе, еллар буе ап-ак күлмәк киеп йөри, мәсәлән, шундый, әйме? Ел буенча, ю инде, э, салып ю дигәч, йо, минем чиста ул дип әйтә аламы җәмәгать, юмагач. Аллаһ Тәгалә бит анарга әйтә, "Ю" ди, ягъни минем кушканнарымны үтә ди, тыйганнарымнан тыел ди. Аның катып беткән инде ул. Тәненә ябыша башлаган. Ләкин ул һаман чиста дип йөри, үзен үзе алдап. Менә җәмәгать, менә бу мисалдан яхшы күренә, адәм баласы гел Аллаһка каршы сөйли икән. Үзе ышанам ди. Бар ди, минем күңелемдә ул ди. Белмим, ничек, ничек була икән ул күңелендә. Мәсәлән, бер дустың бар синең, иң якын дустың. Каядыр адашып йөрисең дә, әйдә минем арттан ди, алып чыгам мин сине ди хәзер ди. Мәсәлән, караңгыда адашып йөрисең каядыр. Я урманда, я любой җирдә, шәһәрдә. Дустың очрый. Доверять итәсең син аларга. Әйдә минем арттан ди, алып чыгам мин сине ди. Давай, давай, әйдә. Доверять итәм мин сиңа ди. Хәзер бу бара, барган саен уңга борылса, ник анда борылдың ди, бу якка борылса, ник анда кердең ди, ник анда менәсең ди, ник аннан төшәсең ди, ник анда йөрисең ди. Гел әйдә минем арттан дигәч, юк, анда бармыйм дип. Гел каршы килә шушы дустына. Теге дус әйтә, мин сиңа әйттем бит инде, ди, минем арттан бар, доверять итәсеңме, юкмы? Гел бәйләнеп бара аның артыннан барган вакытта, дөрес алып бармыйсың син мине, дип әйтеп. Алай булса, ник син миннән ярдәм сорыйсың, дип әйтә дә ташлап китә бит инде хәзер ул кеше, әй бит. Аллаһ Тәгаләнең илчесенә иярү Мөхәммәд пәйгамбәргә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Бу менә шушы мисалдагы кебек. Ул безнең дустыбыз. Без Мөхәммәд пәйгамбәрнең саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең артыннан ияреп барырга тиешлебез. Ничек иттереп ияреп барырга? Адашмас өчен. Менә минный поле бар бит, әйме? Минный поле. Саперлар аны бит инде разминировать иттеләр. Хәзер тегеннән кешеләрне алып чыгыр өчен алар әйтәләр, Саперлар, минем артымнан ияреп барыгыз, дип әйтәләр. Мин, мин баскан эзгә басыгыз. Әгәр ялгыш бассагыз, минага эләгәсез дә нишли? Шартлыйсыз, дип әйтәләр. Әйтә ул кеше. Шуның кебек Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, минем артымнан иярегез, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Минем артымнан иярегез дип әйткән. Әгәр дә шушылай барсак, пәйгамбәребез ничек яшәгән, ничек гамәл кылган, ничек дин тоткан, шушылай яшәсәк, без җәмәгать исән имин барып, адашмыйча барган хәлдә котылып җәннәтле булабыз иншалла. Менә бу җәмәгать ышану була. Менә бу була җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең дине, безнең бәхетебез өчен бирелгән дин, ул Коръән, менә бөтенесе шул инде, җәмәгать. Менә без шушындый мәҗлескә килдек. Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызга да безгә хәерле, файдалы гыйлемнәр алып, шушы гыйлемнәребез белән Аллаһ Тәгалә кушканча яшәргә, алдагы тормышларыбызда Аллаһ субханаһу ва тәгалә насыйп итсә иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Аллаһ разый булсын сездән. Озак сөйләгән булсам, гафу итегез. Сүзләрегез бармы, юкмы? Сорауларыгыз булса, рәхим итегез.